Дәвам итәбез. Мәлик ибн Динар. Мәлик ибн Динар кыссасы. Ул җәмәгать шундый заһид булган галимнәрдән. Аның өенә бер заманны карак керә. Төнлә Мәлик ибн Динар намазда, төнлә намазда. Әле иртәнге намазның вакыты кермәгән. Төнлә тәһәҗҗүд намазында. Карак керә, өйдә караңгы, йөри бер нәрсә дә таба алмый, өйдә бер нәрсә дә юк. Менә аларның чыннан да алар э, заһид та булганнар, әй бит. Чыннан да аларның өйләрендә әйбер булмауның сәбәбе алар э, дөньяда бер нәрсә дә таба алмаганга күрә дә түгел. Алар анарга исләре китмәгән. Исләре китмәгәнгә күрә шулай яшәгәннәр алар. Өйдә бер нәрсә дә юк. Һәм Мәлик ибн Динар каракны күреп ала да чакыра. Кил әле монда ди. Бер нәрсә дә таба алмадыңмы әллә ди, дөньяныкын ди. Дөньяныкын таба алмадыңмы ди. Кил ди, мин сиңа ди ахирәтнекен бирәм ди. Дөньяныкын таба алмадың, дөнья малыннан бер нәрсә дә юк. Мин сиңа әйдә ди, бирәм ди, ахирәтнекен бирәм ди мин сиңа ди. Шунда утырата, янына утырта, сез күз алдына китерегез. Карак керсә, каракны күргәч нәрсә эшләр идек без? Чакырып китерә, янына утырта, вәгазьли, вәгазьли шушы э, кешене каракны. Һәм карак моның сөйләгән вәгазеннән елый башлый. Күңеле нечкәреп елый башлый. Күз алдына китерегез, төнлә Мәлик ибн Динар өенә кергән каракка вәгазь сөйли. Әйе, төн уртасында ырышыр урынына кыйнап та чыгарып була бит инде, әйеме? Кыйнап чыгармаган. Янына утыртып вәгазь сөйли. Иртәнге намазга азан әйтәләр, икәү намазга ук китәләр. Икәү намазга баралар. Мәчеттәге халык сорыйлар, син кем белән килдең намазга? Ягъни бер жулик белән, карак белән килгәнсең бит дип әйтәләр инде. Ничек дип әйтә Малик ибн Динар? Ул ди урларга кергән иде ди, ләкин ди без аның ди үзен үзен урладык ди. Ул ди дөньяның малын ди урларга кергән иде ди, без аны урладык ди үзен ди. Калебен урладык ди. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән. Менә җәмәгать заһидларның әгәр дә күңелеңә синең дөнья малы кермәсә, дөнья малы кермәсә, синең хәтта Аллаһ Тәгалә сүзеңне дә үтемле кыла торган була. Чөнки калеб нәрсә урыны ул? Калеб ул җәмәгать иман урыны. Калеб, менә калеб иман урыны, э, калеб ул дин урыны, гыйлем урыны. Анда бүтән нәрсә әгәр дә кертсәң, ул аны сыйдыра алмый. Дөнья малын кертсәң, дөньяны яратуны кертсәң, синең ул гыйлемнәреңне дә, синең калебеңдәге иманыңны да зәгыйфьләтә. Ягъни алар бүре белән куян бер ояда тора алмаган кебек инде. Ягъни алар бер-берсен чыдый алмыйлар. Я син, я мин, ягъни бер ояда тора алмыйлар. Калеб ул җәмәгать иман урыны, изге гамәл урыны. Шуның өчен ул калебкә дөньяны салырга ярамый. Ләкин бу шулай ук инде җәмәгать бай булырга ярамый, бер нәрсәдә бернинди байлык та тупларга ярамый дип әйтергә ярый дигән сүзне аңлатмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешенең сәләмә киемнән йөргәнлеген күрә дә, анарга сорау бирә. Э, фәлән ди, синең ди малың юк мәллә ди, начар кием киеп йөри торган булыр. Минем ди бөтен төр байлыгым бар ди. Бөтен нәрсә бар ди. Акчасы да бар, киеме дә бар, мал-туары да бар, бөтенесе бар. Шуннан соң нәрсә дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям? Әгәр дә дигән синдә мал булса, Аллаһ Тәгалә нәрсәне ярата ди бәндәсеннән? Ул малның, ул нигъмәтнең күренүен ярата ди. Әгәр дә сиңа Аллаһ Тәгалә мал биргән икән, акча акчаң бар икән, начар киемнән йөремә. Начар машина белән йөремә. Бөтен җирең яхшы булсын. Аллаһ Тәгалә ярата ди биргән малының күренүен. Югыйсә Аллаһ Тәгалә сиңа бирә, но син аны яшерәсең. Өстеңдә начар кием, сәләмә кием. Синең урамда да шул кием, мәчеттә дә шул кием, кунакка барганда да шул кием, гел бер кием. Ягъни, имеш, экономия итәсең инде. Бая әйткәнчә, балаларына да жәлли кызгана, хатынына да, үзенә дә. Ягъни бу начар әйбер. Аллаһ Тәгалә киресенчә күрсәтергә куша. Ягъни күрсәтү нәрсә? Мактану өчен түгел. Мактану өчен түгел. Менә, ләкин шуны онытмаска кирәк. Әгәр дә кеше яхшы кием кия икән, мактану өчен, ул була нәрсә? Тәкәбберлек. Яхшы машинада, менә кеше хәзер яхшы машина нәрсә өчен ала? Мактану өчен ала. Аның теге знак, аның теге Toyota дигән аның теге маркасы белән мактана ул. Менә, менә нинди машина. Менә менә нинди машина белән килгән дип әйттерер өчен. Менә нинди машинада йөри ул. Кара нинди бай кеше дип әйттерер өчен. Бу ярамый, бу харам. Бу тәкәбберлек. Син яхшы машинада йөре, ләкин калебеңә аны салма, калебең белән аны теге яратып, яки тәкәбберлек өчен кулланма. Ләкин сиңа Аллаһ Тәгалә байлык биргән, зәкәтеңне түлә, садаканы бир, фәкыйрьләргә булыш, мохтаҗ кешеләргә ярдәм ит, шулай бит? Ләкин Аллаһ Тәгалә сиңа биргән нигъмәтләрдән файдалан. Ул синдә ябылып ята торган булырга тиешле түгел, ул күренсен. Юхиббу ди. Аллаһ Тәгалә ярата ди, син синдә булган нигъмәтнең күренүен. Күренсен. Мактаныр өчен түгел, ләкин күрсәт башкаларга Аллаһ Тәгалә сиңа байлык биргән. Аллаһ Тәгалә әйтә, хәтта Коръәндә, әгәр дә мәсәлән, заһид булу ул бай булмау, фәкыйрь булу дигәнне аңлатса, Аллаһ Тәгалә Коръәндә болай әйтмәс иде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул" Нәрсә дигән сүз кул? Әйт. Эй Мөхәммәд пәйгамбәр әйт ди. Кул мен харрама зинаталлаһи аллати ахраҗа ли гыйбадихи ват-таййибати минәр ризкы. Эй Мөхәммәд пәйгамбәрем әйт. Кем Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләрен ди, зиннәтләрен ди, украшениеларны, байлыкны кем тыйды дип әйт ди. Аллаһ Тәгалә тыйдымы ди? Юк. Кул һия лилләзина аману ди. Ул нәкъ менә шул мөэмин мөселманнар өчен ди. Беләсезме? Ул байлык, Ул мөэмин мөселманнар өчен бирелгән, Аллаһ Тәгалә биргән. Шуңа күрә ул байлыктан файдаланырга кирәк. Ләкин син ул байлык сәбәпле динеңне онытма. Әгәр дә берәрсе менә әйтәсең икән, намаз укы инде, намазга бас инде, мәчеткә кил инде дип әйтәсең. Нәрсә дип әйтә ул сиңа? Вакыт юк бит ди. Нәрсә аркасында вакыт юк ди? Ул дөнья бит инде, әйме? Дөнья аркасында вакыт юк ди ул. Белергә кирәк, аның калебенә кергән дөнья. Аның калебенә кергән дөнья. Ул калебтән алырга тиеш аны. Ул аның кулыннан күчәргә тиеш. Кулында булырга тиеш. Кесәсендә булсын ул аның. Булсын чемоданында, булсын сейфында, булсын банкта. Но монда түгел. Аңладык, аңладык инде, әй бит. Калебеңдә булу, димәк, синең динеңне ныттыра. Динең аркасында. Харамны, хәләлне аера, аермыйсың. Иң мөһиме сиңа акча керсен. Аракы сатып сиңа акча керсен. Дуңгыз сатып сиңа акча керсен. Отыш уеннары уйнап, казиноларда сиңа акча керсен. Син бер нәрсә дә, син иң мөһиме сиңа акча гына керсен. Сине Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы бөтенләй кызыксындырмый. Менә бу вакытта синең күңелеңә кергән, димәк, дөнья малы. Ә ул булырга тиешле кулда. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Җәбраил алейхиссәлам килде ди минем янга ди. Нәрсә дип әйтте ди? Җәбраил алейхиссәлам килде, "Гыйш ма ши'тә". Җәбраил фәрештә сез барыгыз да беләсез, ул вахи фәрештәсе. Җәбраил галәйһиссәлам әйткән пәйгамбәребезгә: "Күпме теләсәң, шулай яшә, үләчәксең", дип әйтте. Күпме теләсәң, шул хәтле яшә, үләчәксең, дип әйтте, ди. Ахырдан барыбер үлем киләчәк. Вә әхиббә мән ши'тә фә иннәкә муфарикуху. Кемне теләсәң, шуны ярат. Кемне теләсәң, шуны ярат. Аерылачаксың, дип әйтте, ди. Дөрес әйтәм, юкмы? Да, да. Күпме теләсәң, шул хәл яшә. 100 булсын, 150 ел булсын, яһүдләр әйткәннәр, эх, 1000 ел яшәргә иде дип әйткәннәр, 1000 ел. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, 1000 ел яшәү ди, аларны газаптан коткарамы ди. 1000 ел яшәдең, җәһәннәм газабына керткәч, мәсәлән, 1000 ел яшәде, рәхәт. 1000 елдан соң Аллаһ Тәгалә үлдең, кыямәт көнендә сине җәһәннәмгә кертә, утка кертә. Ул кеше шатланамы? Ярый әле дөньяда 1000 ел яшәп калдым дип. 10 мең ел яшәсә дә, миллион ел яшәсә дә, бер файдасы да юк. Пәйгамбәр безгә дә әйтә, күпме теләсәң шуңа яшә. Үләчәксең. Ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә, аңа хәтле булган пәйгамбәрләргә дә ихтыяр биргәннәр, предоставляли выбор. Тагын күпмедер яшисең или хәзер үләсең. Мәсәлән, Муса алейхиссәламгә. Муса пәйгамбәргә үлем фәрештәсе килә. Үлем фәрештәсе килә кеше сурәтендә. Муса алейхиссәлам күрә, бер ят кеше басып тора. Син кем дип сорый да, мин синең җаныңны алырга килдем ди. Ул менә берәрсе әйтсен әле. Я пришел забрать твою душу дисәйме? Теге үтерергә килгән дип уйлыйсың бит, әйме? Ә Муса пәйгамбәр ул аның үлем фәрештәсе икәнлеген белми. Ә Муса пәйгамбәр бик көчле кеше. Тота да аның битенә суга, шулай иттереп, ялт иттереп суга да, аның ике күзе дә нитә чыга, сукырая шул сугудан, беләсезме? Муса галәйһиссәлам, ул Сахих Бухарида килә ул хадис. Үлем фәрештәсе кеше сурәтендә, кеше ул, натуральный кеше. Кайтып китә дә Аллаһ Тәгаләгә әйтә, менә син мине ди үлергә теләми торган кеше янына җибәргәнсең бит ди. Аллаһ Тәгалә күзләрен кайтара да, яңадан бар ди Муса галәйһиссәлам янына бар ди һәм ди әйт ди. Кулын ди, кулын ди. Үгез сыртына куйсын ди, үгез. Үгез яки сыер сыртына куйсын. Менә кул астынан да ничә бөртек йон эләгә тиредән. Бик күп инде, котчыккыч бит инде, күп бит инде. Анда 1000 булсын инде, 1000-нән артык булсын бәлки. Шушы йон бөртеге саен бер ел Аллаһ Тәгалә бирә дип әйтте ди. Әйтте. Шуннан үлем фәрештәсе килә, миңа сукма, мин үлем фәрештәсе ди. Аллаһ Тәгаләдән килдем ди. Сиңа кушты шулай ди. Кулыңны ди, үгезнең сыртына, аркасына куярга ди. Кулың астына күпме йон бөртеге эләгә, шушы йон бөртеге саен бер ел дип әйтте ди. Ярар, Муса галәйһиссәлам уйлап тора да, ә аннары нәрсә ди? Һай, шушы йон бөртеге саен бер ел бер вакытны бетә бит инде. Аннары, аннары нәрсә? Үлем ди. Әл-маут. Муса галәйһиссәлам әйтә, фәлән. Хәзер үк ал җанымны ди. Һәм Муса галәйһиссәламнең җанын ала. Ягъни ихтыяр бирәләр, выбор. Бирелгән. Ләкин күпме яшәсәң дә үләсең барыбер. Бу дөньядан китәсең. Кемне теләсәң, шуны ярат, аерылачаксың. Хатынмы ул, баламы, дуслармы, иптәшләрме, бөтенесе сине бер үзеңне генә ялгыз гына калдырып китәләр шул кабердә. Шулай бит? Кабердә бер үзең генә каласың. Нәрсә белән? Гамәлләрең белән каласың. Гамәл белән генә. Бөтен иптәшең, бөтен ахирәтең, ахирәт дуслары диләр бит инде, әйме? Бөтен подружкаларың, бөтен дусларың, бөтен яклаучың, саклаучың, бөтен адвокатларың, бөтенесе шушында үзең белән гамәл. Бөтенесе сине калдырып китәчәкләр. Елыйлар, елыйлар да калдырып китәләр. Аннары бөтенләй оныталар. Вәгъмәл мә ши'тә фә иннәкә мәҗзиюн биһ. Нәрсә, нәрсә теләсәң шуны эшлә, дип әйтте, ди. Нинди гамәл кыласың килсә, шул гамәлне кыл. Шул гамәлеңә күрә сиңа җәза бирелер, дип әйтте. Шул гамәлеңә күрә сиңа җәза бирелер. Барыбер сине Аллаһ Тәгалә калдырмас. Изге гамәл кылсаң, изге, изге җәза бирер. Әгәр начар гамәл кылсаң, начар җәза бирер. Я җәннәт, я җәһәннәм. Фәгъләм, аннары әйтә, белеп тор ди. Мөэмин мөселманның кадере ди. Нәрсәдә ди? Кыямуху билләйли. Төнлә намазда булу дигән. Төнлә намаз укуы бу мөселманның кадере ди. Намаз уку, төнлә намаз уку. Һәм Хәсән әл-Басридан сорыйлар, бер вакытны Хәсән әл-Басри, аны еш ишетәбез бит инде, әйме? Пәйгамбәребезнең өендә тәрбияләнгән кеше бит ул, Хәсән әл-Басри. Ул әйтә, анардан сорыйлар, ник төнлә намаз укыган кешеләрнең йөзләре нурлы була дип. Төнлә намаз укыган кешеләрнең йөзләре ник нурлы була дип. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең нуры белән нурланалар ди. Аллаһ Тәгаләнең нуры белән ди йөзләрен нурландыралар ди. Төнлә намазга тору. Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәләре булып, калебләренә Аллаһ Тәгалә нурны сала, калебтә нур булгач, кешенең йөзенә дә чыга. Менә галимнәр әйтәләр, шуның өчен иң яхшы косметика төнге намаз дип әйтәләр. Йөзне нурландыра торган. Шуның өчен мөселманның кадере ди, мөэминнең кадере, аның төнлә намазда булуы, намазда торуы. Вә гыйззуху, аның көче ди, көче, мөселманның көче дә бар. Вә гыйззуху истигънауху анин-нас. Аның көче, кешеләрнең ярдәменә мохтаҗ булмау. Бусы инде хадиснең икенче өлеше, кешене, кешеләр кайчан яратырлар ди, кешеләрнең мал кулында булган малга кызыкмасаң. Кешеләрнең малына кызыкма. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәткә, байлыкка шөкер итеп яшә, кешеләрнекенә кызыкма. Кешеләрдән сорарга да гадәтләнмә. Шул вакытта кешеләр сине ярата. Шуның өчен бу кешенең ди көче, көчен күрсәтә. Гыйззуху, величие. Кешенең көче, кешеләрдән сорамау. Ләкин җәмәгать инде бу бөтенләй сорамаска дигән сүз, сүз түгел җәмәгать. Кеше сорамыйча, кешегә йомышы төшмичә яши алмый. Ләкин кеше үзенең көче җитә торган эшне үзе башкарырга тырышырга тиеш дигәнне аңлата. Башкаларга салынмаска. Теге камчы турында инде мәсәлән. Камчы. Кешедә, кешеләрдән сорарга гадәтләнмә. Үзең булдырырга тырыш ди. Шул вакытта нәрсә кешенең ипие дә, арыш ипие дә аннары тәмле була. Үзенең эшләп тапкан малы булганга күрә, рәхәтләнеп ул аны ашый. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу заһидлык турында инде без сезнең белән шушы хадисны уздык, әлхәмдүлилләһ. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтен казану өчен, Аллаһ Тәгалә безне яратсын өчен, дөньяны, дөньядагы малны күңелебезгә салмаска, аны кулыбызда тотарга, кулланырга мөмкин кадәр тырышырга, бай булырга, ләкин монда калебкә кертмәскә икәнлеген аңладык. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә безне ярата һәм кешеләр кайчан ярата дигән вакытта кешеләрнең кулындагы малга кызыкмаска, кешеләрдән сорамаска гадәтләнергә, сорамаска, булдыра алганны үзең эшләргә куша. Шул вакытта кешеләр дә сине яратырлар ди. Бу хәдисне хәсән дип килә, хәдис хәсән. Раваху Ибн Мәҗә, Ибн Мәҗә риваять кыла, вә гайруху һәм башкалар да би әсәнидин хәсәнә. Моның чылбыры, бу хәдиснең чылбыры, цепочкасы ничек килә? Хәсән. Ягъни хәсән булып, бу хәдис хәсән. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле гомерләр насыйп итсә иде. Безне бай кылса иде, байлыгыбызны дөньяда кулыбызда кылса иде һәм иман байлыгы бирсә иде, шушы иман байлыгын калебләребездә кылса иде. Альхамдулиллахи раббил аләмин. Ике өлештән булды инде бу интернет өзелеп китү аркасында. Ике өлештән торды безнең дәресебез. Аллаһ Тәгалә киләсе очрашуларга хәтле һәр барчаларыбызга да саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык биреп, хәерле белән, иминлек белән очрашырга насыйп итсен.